гомердә бер генә булырга тиеш дип саныйбыз бит инде. Мөселман, татар халкында, шуңа күрә инде бүгенге гаилә бәйрәмебез бердәнбер һәм инде гомергә истә кала торган булсын иде. Инде ул гомергә истә калыр да, чөнки сез әле яшьләр арасында инде беренче шушындый кайнар ноктадан кайтып, гаилә коручы үзенең мәхәббәтенә тугры калган булган егет Илһам. Һәм инде Диана шулай ук үзенең яратканына нинди генә тормышта вакыйгалар булуына карамастан, Үзегезнең менә мәхәббәтегезне бер-берегезгә белдереп, бүгенге көндә үзегезнең туганнарыгыз алдында шушы озак еллар минем аңлавымча дәвам иткән мәхәббәтне инде бергә законлы рәвештә бәйлисез. Һәм инде безнең барыбызның да теләк, үз райондашларның, монда бөтен илнең теләге инде, сүз дә юк, тиз арада бу Украина афәтләре тизрәк бетсен иде. Инде исән-сау әйләнеп кайтып,